Гомер уза, ой-яй, бик тез уза. Сызгырыпла уза җилләрдә. Артларыннан куып тотып булмый. Яшәп калырга иде җирләрдә. Гомер йомгаклары тиз сүтелә. Көтеп тормый синең киләсен. Яки бушка уза, яки түгел. Син үзең дә яхшы беләсең. Һәр минутта, һәр тамчысы якын. Гомер бит ул ике бирелми. Яшь гомерләр узып киткән чакта юкка күз яшьләре түгелми. Гомер уза, чаптар атлар кебек. Талпынып ла калам артыннан. Ныгры кысып тотам тел биясен. Калмаска дип гомер атыннан. Автор Гөлнур Галимова.